18 сентябрь күнне Казанның Салих Сәйдәш фестивалендәге зур концертлар залында Вахапов фестиваленең 20-нче юбилей гала концерты булып узды. Фестивальне Татарстан мәдәният министрлыгы һәм Рәшид Вахапов исемендәге Иҗтимагый татар мәдәнияте фонды оештыра. Вакыйга үзәгеннән хәбәрчебез репортажы. Конкурсның максаты халыкчан башкару, академик вокал, эстрада җыры һәм инструменталь башкару өлкәсендә яңа талантлар эзләү, аларны үстерү. Бүгенге концерт безнең өчен бик әһәмиятле, бик кадерле һәм күп дәрәҗәдә тарихи мәгънәгә ия. Чөнки беренчедән быел безнең менә фестиваль исемен йөртүче бөек җырчыбыз Рәшид Вахаповның тууына 115 ел тулды. Быелгы безнең бөтен чараларыбыз шул датага багышлана. Безнең бик күп чаралар үтә республикабызда, башка районнарда, башка төбәкләрдә. Чын мәгънәсендә татар дөньясында Рәшид Вахапов елы бара дип әйтергә мөмкин. Бу беренчесе һәм тагын безнең бик мөһим бер момент бүгенге концерт белән бәйләнгән. Без бүгенге концерт белән Вахапов фестиваленең 20-нче концертлар сетунан башлап җибәрәбез икән. Без зур юбилейга әзерләнәбез. Без Алла бирсә бүген менә бу концерт белән сезонны ачып җибәреп, аннары башка шәһәрләрдә, хәтта ки башка илләрдә дә, мәсәлән, 7 октябрьдә безнең зур гала концерт Үзбәкстан башкаласы Ташкентта була. Киләсе елның май аенда бер зур чара белән шул юбилей концертын үткәрергә әзерләнәбез. Жюрида зур тәҗрибәле атказанган сәнгать ияләре, танылган җырчылар булды. Татарстанның халык Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев катнашучыларга теләкләрен җиткерде. Мин иң беренче аларга зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки алар профессионал белем ала. Бердән шул, икенчедән дөрес репертуарлар җырлар, халык җырлары, безнең бөек композиторларыбыз әсәрләрен башкару. Менә ул репертуарны алып җырлау үзе бер бәхет. Бүгенге көнне ул бик сирәк әйбер. Профессионал җырчыларга менә бу укып чыгып, инде кемнәрдер укый гына әле, әмма ләкин менә бу фестивальдә катнашып, аларга бик зур иҗатта бер этәргеч, үсү ягына бик зур ярдәм бирә торган конкурс. Татарстанның халык артисты Зөһрә Шәрифуллина катнашучыларның профессионал җырчылардан ким түгел икәнлекләрен искәртте. Монда чын мәгънәсендә гадел итеп сайлап алу куелган. Рәшид Вахапов фонды мөмкинчелек бирә. Халык алдында чыгыш ясарга. Аларның әле аерым проектлар да бар. Халык җәүһәрләре. Менә алар төрле районнардан, төрле шәһәрләрдән килгән искиткеч талантлы җырчылар. Ниндидер сәбәпләр аркасында әлбәттә алар менә шушы җыр буенча китмәгәннәр. Аларның үзләренең башка эшләре бар. Ләкин алар бер генә дәгән профессионал җырчылардан ким җырламыйлар. Конкурсның дәрәҗәсе югары, шуңа таләпләре дә катгый, фонограмма куллану тыела. Шулай булга карамастан, катнашырга теләүчеләр саны елдан-ел арта. Мин бу конкурс турында инде күптәннән беләм. Әлбәттә, минемчә татар халкының мәдәниятен, культурасын үстерүгә багышланган иң әһәмиятле конкурсларның берсе Вахапов фестивале беренчеләрдән булып тора. Һәм инде әлбәттә бу конкурста катнашу минем өчен зур тәҗрибә һәм бик зур дәрәҗә. Мин инде вокал белән кичкенәдән шөгыльләнәм. Ләкин инде менә бу конкурста мин Ашхабад дигән җыр белән катнашып карадым һәм менә үттем спецпрестиделәр. Бәлки киләчәктә дә мин гран-при иясе булырмын. Алла бирсә. Олпар татар этно төркеме инструменталь башкару номинациясында беренче урынга лаек булды. Без үзебезнең репертуарда Себер татар көйләренә попури башкарабыз, Алла бирсә. Төрле яңартылган борынгы уен коралларында ул ятаган, кубыз, думбра, кыл кубыз, дәф, давыл һәм инде танбур шундыйрак уен коралларда. Бүген көндә без кинода да төштек. Ибн Фадлан дигән кино кыйссаларында без төркем белән башкардык һәм дә мин анда композитор булып чыктым. Бу фестиваль безнең өчен аеруча мөһим, чөнки ул безнең уен кораллары осталары арасында үзебезнең урыныбызны күрү. Чара дәвамында Казан Нур оркестры дәртле көйләрен уйнады. 20-нче юбилей гала концерты әнә шулай күтәренке рухта үтте. Сәләтле яңа башкаручыларны ачыклады. Миләүшә Гыйльфанова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.